Бүгін жымға 25 июнь эфирда Соба телевидениесі. Отнай формацион студиясынан сізні мен Райла Ғалявина сәлемлейм. Хайырлы кеш, программабыздың мөһим темалары турында еңілік қысқаша. 1941-нің шумлы хәбәрле 22 июнь иртәсе. Бейік ватан сугышы башланган көнне райондашларыбыз кулларына хәтер шәме алып, үзәк мәйданга чыкты. Статистика бүлеге бөтен Рәсәй халык санын алуга әзерләнә. Бүген алар һөнәри бәйрәмнәрен билгелиләр. Саф сулы ямьле Соба экологик проекты старт алды. Аның максаты сулыкларның торышына игътибар итү. Хәзер барсы турында да тулырак. Тирлек азыгы әзерләү өчен ел шактый үзенчәлекле килде. Һава температурасының озак вакыт нормадан шактый югары торуы үләннәрнең үсешен тоткарлады. Шуңа да карамастан район хуҗалыкларында актив рәвештә тирлек азыгы әзерләү эше бара. Тирлек азыгының сыйфаты аны хәзерләү вакытына бәйле. Азыкның сыйфаты юк икән, димәк сөтнең дә сыйфаты булмаячак. Шуңа да вакытны кулдан ышкындырмау мөһим. Юлбат авыл хуҗалыгы предприятиесенең урта Соба бүлекчәсе хезмәтчәннәре 30 гектар җирдәге чабылган печәнне рулоннарга кысу эше белән мәшгуль. Чабылган үләнне пресс-подборщикта Альберт Ганиев рулонга җыеп бара. Җәй безнең өчен бик җаваплы чор, эштән бер генә дә туктап торган юк, ди тырыш механизатор. Менә шушы тракторда 30 ел, 35 ел эшлим инде. Көннәр кызу тора, яңгырлар яумады бит инде. Шуңа күрә иртә кич прессларга дип уйлап торабыз инде. Ату яфраклары куела. Люцерн һәм клевер чәчелгән күп еллык үлән басуында азык массасы бик мулдан түгел. Узган еллар белән чагыштырганда печән 5 тапкырга кимрәк җыела. Көннәрнең эссе торуы кырткыч бөҗәкләрнең күпләп үрчүенә китерә. Умарта кортларын саклап калу максатыннан чыгарылган боерык нигезендә инсектицидларны төнге сәгатьләрдә генә сибәргә мөмкин булды, ди хуҗалык агрономы. Безнең барлыгы 510 гектар күп еллык үләннәр бар инде. Шуның 25 гектарын семенник итеп калдырдык. Тагын 420 гектарда синажга алдык. 60 гектар тирәсен печәнгә алабыз инде. Табигать шартлары бик эссе тора инде. Менә көндез 35-40 градуска хәтле күрсәтә. Печән пресслаганда люцернаның яфраклары күбесе кыйылып бара бит инде. Шунлыктан иртә кич прессланган басуларда әйбәтрәк, яфраклары да керә. Шуңа күрә иртә кич булганмасын югалтмыйча иртә кич прессларга тырышабыз. Авыл хезмәтчәннәре өчен печән әзерләү иң мөһим эшләрнең берсе. Кыш буена малына җитәрлек күләмдә печән әзерләп бетермичә, хуҗаның күңеле тынычланмый. Быел малларга азык әзерләү авырлык белән бара инде. Күреп торасыз, массалар бик юк. Синаж массаларда, печән массалары дагын. Погодаларда эссе тора, яңгырлар юк. Тырышабыз, эшлибез, булганын югалтмыйча эшләргә тырышабыз. Быелгы эссе җәй шартлары бар көчне азык туплауга юнәлдерергә мәҗбүр итә. Халыкча әйтсәк, азыгы барның гына кышы кыска шул. Вакцина ясатыгыз, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Соңгы көннәрнең ал хәбәре шулай яңгырый. Зур тизлек белән килүче COVID-19 вирусының яңа төреннән саклануның ышанычлы юлын табиблар прививка ясатуда күрә. Район үзәк хастаханәсендә 23 июнь мәгълүматлары буенча 4274 кеше коронавирус инфекциясыннан вакцина ясаткан. Алар арасында 325 медицина, 969 мәгариф, 164 социаль хезмәткәр бар. 792 пациент 60 яшьтән өлкәнрәкләр. 2541 кеше икенче прививкасын алган. Кичә Республика клиник хастаханәсе баш табибы Рафаэль Шауалиев журналистлар өчен COVID-19 эпидемиясе чорында сәламәтлекне саклау технологиясе дигән лекция белән чыгыш ясады. Без күтәрелештә торабыз. Авыруны катлаулы кичерүче пациентларның артуын күрәбез дип искәртте ул. Хәлләрне тагын да катлауландырмас өчен хәзер халыкка вакциналаштыруның кирәклеген аңлау мөһим. Бу атнада район башлыгы Рәис Миннеханов та үз сәламәтлеген кайгыртып прививка ясатты. Вакцинацияны 18 яшы тулган һәр теләгән кеше үтә ала. Моның өчен Госуслуги.ру порталы аша язылырга һәм участок табибына мөрәҗәгать итәргә кирәк. Безнең миссиябыз без һәрбер кеше турында кайгыртабыз. Бүген район мәктәпләрен тамамлаучылар өчен Соба аграр көллияте актлар залында район күләм чыгарылыш кичәсе узды. Быел районыбыз мәктәпләре белән 125 укучы саубулаша. Балачак белән хушлашу бәйрәмендә безнең иҗат төркеме дә булып кайтты.
Аттестат кулларда, зур тормыш чакыра, сезне зур җаваплы юлларга. Мәктәп еллары һәр кешенең тормышында иң истәлекле, иң кадерле, иң бәхетле еллар булып истә кала. Рус теленнән бердәм дәүләт имтиханын 100 балга язган Икшермә кадет мәктәбе укучысы Зилә Фәрхиеваның да фикере шундый. Минем монда яраткан укытучыларым, бик яраткан одноклассникларым белән бергә укыдым мин. Алга таба мин үземнең укуымны КФУ университетында экономика направлениесендә дәвам итәргә теләп калам. Инде үземнең теләкләрем чынга ашыр дип ышанып калам. Бөтен үзем белән бергә чыгарылыш сыйныфларында булган укучыларны мин шушы безнең өчен бик зур, бик важный бәйрәм белән котлыйсым килә. Безгә инде бөтенебезгәдән алга таба уңышлар, теләгән уку җирләребезгә керергә. Сагышлы һәм шатлыклы бәйрәм. Алда зур юллар, ак өметләр, моңсу, самими балачак белән хушлашу көне. Сәләтле балалар интернат мәктәбеннән химия фәненә гашыйк Рәис Мөхәммәтҗановның да күңелендә шундый ук хисләр. Шушы 2 ел арасында мин бик күп белем алдым, яңа классташлар белән дуслаштым. Бу 2 ел миңа бик кызык иде. Әлбәттә мәктәптә мин химия белән ныграк шөгыльләндем. Киләчәктә врач буласым килә яки фармацевт. Бу көн килеп җиткәннә мин һаман да ышанмыйм әле. Күңелле дә шикелле инде, моңсу да кебек. Мәктәптән дә китәсе килми инде, укырга да керәсе килә. Шундый ике төрле хис инде. Уку алдынгылары 27 медалист, мәктәп һәм район тормышында актив катнашкан, спорт өлкәсендә уңышларга ирешкән чыгарылыш сыйныф укучылары Саба муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе Марат Ишниязов һәм Мәгариф идарәсе начальнигы Илфат Шакиров кулыннан бүләкләр кабул итте. Сез безнең өчен барыгыз да кирәк, Саба районы сезне гел көтеп кала. Үзебезнең Саба районына әйләнеп кайтырсыз дип ышанып калабыз. Һәм инде җәмгыятькә файда китереп, безнең Саба районында яшәсез дип өметтә калабыз. Барыгызга да исәнлек, саулык, бүтән планнарыгыз тормышка ашсын. Инде олы тормышта сезгә хәерле юллар теләп калабыз. Республика караганда билгеле булган фәннәр буенча инде безнең баллар күпкә югары. Моның өчен барыгызга да бик зур рәхмәт. Монда инде сезнең тырышлык, укытучыларның зур тырышлыгы, әти-әниләрнең барчагызга да бик зур рәхмәт. Безнең 11 ел дәвамында барыгыз да район тормышында, республика тормышында актив катнаштыгыз. Күп кенә конкурсларда, олимпиадаларда, ярышларда җиңүчеләр булдыгыз. Бөтен Россия олимпиадаларында җиңүчеләр бар арабызда. Алга таба да менә шушы булган тырышлыгыгызны югалтмыйча тормышыгызда уңышлар теләп калам. Укучыларның тормышы, тәртибе һәм уку өчен янып киеп йөрүче, һәр адымнарын күзәтеп, ялгышлардан саклаучы, балаларының шатлык борчуларын бүлешеп яшәгән әти-әниләр эшендә, якты кояш кебек күңелләрне назлап җылыткан, авыр чакта ярдәм кулы сузган, сабыр сүзе белән юаткан укытучылар эшендә сагышлы да, шатлыклы да көн бүген. Килдебәк урта мәктәбе директоры Нияз Мәүлитов өчен бүгенге көн икеләтә истәлекле. Экзаменнарны әйбәт кенә бирдек, алтын медаль алам. Үзем теләгән вузга, Алла бирсә, керермен дип өметләнәм. Мин бик шат. Әти-әниләргә рәхмәт, укытучыларга рәхмәт. Без бергә әйбәтләп тырыштык. Мәктәп еллары минем күңелемдә бик җылы, бик матур хисләр калдырды. Безнең менә Килдебәк урта мәктәбендә быел 8 укучы да экзаменнары инсан сау биреп чыктылар. Икесе алтын медаль ала. Алар безнең бик тырыш укучылар булдылар. Аларның әти-әниләренә, укытучыларга шушы форсаттан файдаланып рәхмәт белдерәм. Укучыларга алдагы уку йортларына кереп, үзләренең һөнәрләрен сайлап, укуларын теләп калам. Миңа инде үземә бигрәк тә быелгы уку елы күңелгә кереп калачак инде менә безнең өлкән улыбыз. Ул бетерә һәм аңа да уңышлар теләп каламыз. Мөгаллимнәр, укучылар, әти-әниләр эстрадабыз күгендә балкып килүче яшь йолдыз Илшат Сафинның дәртле матур җырларын тыңлап хозурландылар. Район башлыгы җырчыны бәйрәмгә махсус кунак итеп чакырган. Чыгарылыш сыйныф укучыларын чын күңелдән котлыйбыз. Тормыш биографиягызның һәр бите иҗади эзләнүләр, намуслы хезмәт җиңүләре белән бизәлсен. Һәр чак бәхет һәм уңышлар юлдаш булсын сезгә, дуслар. 1941 елның шомлы хәбәрле 22 июнь иртәсе тарих битләренә күз яшьләре белән язылды. Миллионлаган ватандашыбыз кулларына корал алып яу кырына китә. Ул көннәрдән 80 ел вакыт узса да, хәтер һәм кайгы көнендә хатирәләр яңара. Билгесез солдат һәйкәле яныннан Әлфия Мөбәрәкова хәбәре.
22 июнь Ватан сугышы башланган көн. Ил тарихына иң кайгылы көннәрнең берсе булып кирип калган ул. Сугыш башлануга 80 ел үтсә дә, ул безнең йөрәкләр түрендә. Байлар сабасында һәм районыбыз авылларында сугыш башланган көнне хәтер һәм кайгы көне буларак билгеләп үттеләр. Ул ел сайын шулай. Халык хәтере мәңгелек. 22 июнь иртәсендә районыбыз хуҗалары, оешма учреждение предприятие җитәкчеләре, ветераннар, билгесез солдат һәйкәле, Ватан сугышы геройлары бюсты, тыл хезмәтчәннәре хөрмәтенә салынган монумент, Афган сугышы корбаннары истәлегенә салынган һәйкәлләр аллеясына җыелдылар. Сугыш илебездәге һәр йортның ишеген шакыган. Шуңа күрә без кайгы һәм хәтер көнендә үткәннәрне искә алып, тарихны тагын бер мәртәбә күз аллыйбыз. Дөресен әйтергә кирәк, мондай көннәр була күрмәсен иде инде. Шулай хәтер көне генә була күрсен иде. Инде без бүгенгә беләбез, бу көннән соң нинди авырлыкта үзебезнең халкыбыз зур югалтулар белән тормыш итүләрен, ул безнең сугышта үлеп калу гына түгел, шул вакытта тылларыбызда да, ул вакытта туган балаларга да нинди авырлыклар килгән, һәм инде бердәмлек аркасында, берсен-берсе аңлашкан аркасында җиңеп, бүгенге көндә менә шундый тормышта яшибез. Аларга мәңге рәхмәт. Һәм инде менә без бүген килгән кешеләребезгә искә алырга, аларга бик зур рәхмәт. Инде иртәгә, шулай иртәнге саат 4-кә без инде кем әти-әни үз балаларын хәт бер шул иртә белән уяту белән генә булса да искә ала торган итеп, иртәгә менә шулай елан итәргә дип уйладык. Район башлыгының уй-фикерләрен яшь буында күтәреп алды. Икенче көнне иртәнге сәгать 4-тә ясле бакча балалары, мәктәп укучылары, яшьләр, әти-әниләр белән бергә һәйкәл янына килделәр. Исемең ничегенем? Ильяс. Син кайсы бакчага йөрисең? Балачак. Бүген нинди көн икәнен беләсеңме? Юк. Бүген сугыш башланган көн. Әниең әйттеме бу турыда? Әйе. Бүген менә монда килдек. Һәйкәлгә чәчәк салдыңмы? Әйе. Синең исемең ничек? Самат. Ә синең исемең? Сәйдә. Фамилиягыз ничек соң? Загадулин. Сез бүген кайда килдегез инде? Чәчәк куярга. Әйе. Ә бүген нинди көн? Мотор. Мотор көн, бүген кояшлы көн, шулай бит. Иртә белән торуы шитем булмадымы соң? Ә бүген әниең менә шушы җиргә килгәндә нәрсә диде сиңа, Сәйдә? Солдат ул бия станоклар карага. Әйе. Тагын? Самолет белән сугыштылар. Әйе. Ә син менә сугыш турында кинолар караганың бармы? Кайсы мәктәптә укыйсың? Адарынга укыйм. Укулар ничек бара? Әйбәт. Ничәнче классны бетердең инде? 6-нчы классны бетердем. Кайсы фәннәрне бик яратасың? Рус теле һәм литература фәннәрен бик яратам. Менә без бүген синең белән иртә белән Саба үзәгендәге һәйкәлгә килдек, шулай бит? Әйе. Бүген нәрсә өчен килгәнеңне беләсеңме? Әйе. Сугыш башланган көненә килдек. Кем белән килдең бүген? Әти белән килдем. Менә әтиең килгән вакытта сиңа шушы көннең нинди көн икәнен сөйләп килдеме? Әйе, бик зур көн икәнен аңлатты. Бу көнне сугыш башланганын аңлатты. Һәм бу бик серьез көн икәнен аңлатты. Бу сугышның нинди афәтләр китергәнен, нәрсә икәнен тирәнтен белеп киттеләр дип уйлыйсы әйтәсе килә инде. Чынлап та алар инде шушындый алдагы буыннарга бу тәрбия бирү чарасы да булып тора бит инде. Шунлыктан безнең инде мондый чараларны икенче елларга да, алдагы елларда да шушы яшь буын, киләчәк буынга шушындый мероприятие иттереп, алгадагы елларда да шушлай үткәрербез дигән өметтә каласы килә. Хәтер һәм кайгы көнен дәвам итеп, алга таба Саба һәм Теләче районнары буенча хәрби комиссариатта булып узган зур чара хакында да сөйләп үтик. Бүген безнең үтте конкурсның нәтиҗәләре. Бу конкурсыга видеороликлар ясау буенча
Конкурсның оештыручылары безнең общественная организация «Боевое братство», районда ветераннар организациясы, военный комиссариат, РАНО һәм спорт бүлекләре администрация ягыннан. Быелның 12 апреленнән 19 майына кадәр Саба муниципаль районында «Минем батырларым» дип аталган конкурс барды. Ул бөек җиңүнең 76 еллыгы уңаеннан оештырылган иде. Конкурсның максаты өлкән буын кешеләрен, сугыш ветераннарын, тыл хезмәтчәннәрен видеога төшереп, алар турында ролик я булмаса сюжет эшләү. Аның сыйфатлы төшерелеше, яхшы монтаж ясалуы, тавышы аңлаешлы булуы шарт иде. Шулай ук архив материаллары белән эш итә белүдә каралган. Хәтер һәм кайгы көненә туры китереп, конкурста җиңүчеләрне тәбрикләү чарасы булып узды. Җиңүчеләрне хәрби комиссариатка чакырдылар. Бүләкләү чарасында Саба муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Марат Кәримов та бар иде. 3нче урын Сабадагы Сәләтле балалар мәктәбеннән Руслан Садыйковка, 2нче урын Шыңар урта мәктәбеннән Әдилә Гыйлметдиновага, 1нче урын Шәмәрдән лицейыннан Илгиз Гыйлфановка бирелде. Шулай ук яшь буынга хәрби патриотик тәрбия бирүгә зур өлеш кертүләре өчен Саба гимназиясе укытучысы Зөфәр Хәйриевка, Кибәче урта мәктәбенең тәрбия эшләре буенча директор урынбасары Гүзәлия Измайловага, Шәпки Саба авылында сугышта һәлак булганнарны искә алып һәйкәл төзеткән хәйрияше, үзе дә шушы авылдан булган Рәис Хәсәновка рәхмәт хатлары тапшырылды. Ә соңыннан барысы да бергә истәлеккә фотога төштеләр. Ә хәзер хөрмәтле телевизор караучылар, шушы конкурста 1нче урынны яулаган Шәмәрдән лицее укучысы Илгиз Гыйлфановның сюжетын карап узык. Алар аны Лидяев Илья Васильевич белән бергә эшләгәннәр. Шел 1944 год. Продолжалась жесточайшая война с гитлеровцами. Закончив 6-месячные курсы Свердловского училища, получившему уже танк и готовившемуся к отправке на фронт Тухватуллину Махмуду Зинатуловичу, предстояло проехать через станцию Шимардан с эшелоном, загруженной военной техникой. Он отправил телеграмму директору Заготзерно и Батуллиной Амине о том, что у его родственников и друзей будет возможность с ним встретиться. Встречать эшелон вышло много народу. Взгляды всех были устремлены в сторону Иштугана. Все с нетерпением ждали встречи. Выпуская пар, пыхтя, паровоз остановился у водной колонки. С танков, прикрытых брезентов, стали спускаться солдаты. Махмуд Зинатулович в форме танкиста наконец-то встретился с отцом Зинатулой и матерью Зухрой. Это были волнительные моменты. Заправившись водой, эшелон отправился со станции Шимардан. На фронте танковая часть Тухватуллиных участвовала в боях в районе Львова. Было уничтожено большое количество вражеской техники. В операции «Сандомир» пришлось столкнуться с хорошо вооруженной, подготовленной вражеской силой. Без остановки мы их преследовали 45 километров, вспоминает Махмуд Зинатулович. Кровопролитными были бои у Вислы и у Одера. В конце 1944 года в одном из боев танк Тухватуллиных захватило пламя. Танкисты получили ожоги различной степени. Пролечившись в полевом госпитале, солдаты уже на другом танке продолжили борьбу с фашистскими захватчиками. После взятия Берлина в мае 1945 года Махмуд Зинатулович участвовал и в освобождении Праги. За проявленное им мужество он был награжден орденом славы, медалями за отвагу, за освобождение Варшавы, за освобождение Берлина, за освобождение Праги и благодарственным письмом главнокомандующего. После войны Третью танковую армию переводят в Белоруссию. Махмуд Зинатулович в части считается самым передовым танкистом. В армейской газете «Защитим страну Советов» за 12 июня 1948 года о нем публикуется статья и его фотография. В статье сказано: «Служите Родине так, как коммунист Тухватуллин,
ибо он примерный воин и патриот. Старшина Тухватуллин принимал участие в октябрьских парадах в Минске. В 1948 году ему довелось участвовать в военном параде в Москве. Поистине нам есть чем гордиться. Махмуд Зинатулович – автор около 100 рационализаторских предложений по усовершенствованию техники. Документы с его новаторскими идеями, подтвержденными республиканскими предприятиями хлебопродуктов, хранятся в личном архиве. Мы гордимся, что в нашем поселке Шамардан жил танкист, который участвовал в парадах. Республикабыз юлларында автотранспорт саны арту, аларның тизлек ритмы үзгәрү юл транспорт хәрәкәтенә юлыгу куркынычын көчәйтә. Кызганычка каршы бу проблема балаларны да читләтеп үтми. Сабыйларыбызды юлда бәла казалардан саклау өчен без өлкәннәрдән балаларны юл куркынычсызлыгы кагыйдәләренә өйрәтү буенча җитди һәм дәвамлы эш сорала. Балалар бакчаларында бу юнәлештә эш ничек тора? Сорауга җавап киләсе сюжетта. Шәмәрдәннең беренче номерлы әкият балалар бакчасында юл йөрү кагыйдәләрен өйрәнүгә зур игътибар бирелә. Биредә тәрбияләнүче 4 сабый Бөтен Россия конкурсында беренче урынга лаек булган. Бала чакта алган белем һәм күнекмәләр яхшы үзләштерелә, тиз генә онытылмый, гомер буе саклана. Шуңа күрә кичкенәдән үк юл әлифбасын өйрәтү кирәк. Мин үскәч юл инспектор булам. Балаларның юлда йөрү кагыйдәләре буенча белемнәрен арттыруда, үстерүдә үтемле юнәлеш булып бәйрәмнәр, күңел ачу кичәләре тора. Сабыйлар бу бәйрәмдә уйнап, биеп, җырлап, шигырьләр сөйләп, тормыш дәресләренә өйрәнәләр. Бу өлкәдә тәрбиячеләрнең иҗади эшләгәннәре ачык күренә. Әлеге бәйрәмнең сценарийы да балаларга аңлаешлы итеп төзелгән. Нәниләр бик теләп, убырлы белән берлектә юлда йөрү кагыйдәләрен кабатладылар. Матур мероприятие узарсалар, без килеп сөйләп торабыз. Воспитательләр аңлата, инструктажлар уздыра инде. Әтиәнисе көн сайын кабатлап торса, без инде шушы юл хәрәкәтендә нәтиҗә күрәбез. Булмаса инде шушындый результат күрәбез инде без. ЮХИДиның өлкән инспекторы Илнур Насыйбуллин, юл хәрәкәте иминлеге дәүләт учреждениесенең Саба районы бүлеге җитәкчесе Гүзәл Ягъфарова юлда йөрү кагыйдәләре почмакларын, автоклассны карадылар. Бу почмакларда балалар белән уеннар оештыру өчен кирәкле атрибутлар булдырылган. Юл билгеләре, автотранспортның модель макетлары, авыл урамнары макеты, юл хәрәкәтен җайга салучының атрибутлары һәм башкалар. Яхшы шартлар тудырырга ярдәм иткәннәре өчен без район җитәкчеләренә һәм мәгариф идарәсенә бик рәхмәтле ди бакча мөдире Гөлнара Давыдова. Бу юнәлештә безнең тәрбиячеләребез бик теләп эшлиләр. Һәм дә инде әтиәниләр белән бик тыгыз элемтәдә эшлибез. Төрле чаралар уздырабыз, акциялар, викториналар. Шуны әйтәсем килә, Илнур Дамирч белән һәм Гүзәл Назифовна белән дә бик тыгыз элемтәдә эшлибез. Белмәгәннәрне өйрәтәләр. Зур хөрмәт белән балаларга ниндидер яңалыклар өйрәтеп китәләр. Һәм дә инде шушы тыгыз элемтәдә эшләүнең нәтиҗәләре без бик күп конкурсларда катнашабыз. Күптән түгел генә мәгариф идарәсе белән берлектә юл хәрәкәте иминлеге бюджет оешмасы Саба районының оештырдылар муниципаль этабын конкурсның. Анда дагы безнең коллектив беренче урын яулады. Балалар бик яратып өйрәнәләр бу юл йөрү кагыйдәләрен. Бик тәгін аларга ошый. Төрле акцияларда әтиәниләр белән катнашканда әтиәниләр безгә бик зур булышалар, ярдәм итәләр. Алга таба дагы инде шушы тыгыз элемтәне югалтмыйча, матур иттереп бергә исән-сау эшләргә язсын. Һәр барчабызга саулык, сәламәтлек, хәерле озын гомер телим. Юлларыбызда иминлек булсын. Балаларыбыз, әтиәниләребез барчабызда исән-сау булыйк. Юл йөрү кагыйдәләрен баланың күңеленә акырындап сеңдерә барырга кирәк. Бары шул чакта гына юл билгеләре ышанычлы ярдәмче, эш нәтиҗәле булыр. Тарихи чыганакларда Россия империясында гомум халык исәбен алу беренче тапкыр 1897 елда үткәрелгән дигән мәгълүмат бар. Шул вакыттан башлангыч алган әлеге зур кампания һәр 10 ел сайын кабатланып тора. Һәм менә безнең көннәргә килеп җитеп, быел ул октябрь аенда көтелә. Районыбызның статистика бүлеге хезмәткәрләре әзерлек эшләрен тамамлап киләләр. Бүген коллектив һөнәри бәйрәмнәрендә билгеләп үтә. Бу хакта тулырак безнең хәбәребездә.
Дөньяда, илдә, республикада, районда, авылда күпме кеше яши. Алар нәрсә белән шөгыльләнә, ничек хуҗалык итә? Бу хактагы мәгълүмат ерак тарихтан ук тупланып килә. Һәм шушы саннар һәр заманның иҗтимагый тормышын чагылдыра. Агымдагы елның 1 октябреннән бөтен Рәсәй халык санын алу старт ала. Ул түгел 1 ай, 31 көн дәвам итәчәк. Халык санын алучылар менә шулай киенеп сезнең өйләрегезгә килеп керер. Һәр җавап электрон рәвештә планшетларга теркәлеп барыла. Айрым шәхес турындагы бер генә мәгълүматта бер каяда җибәрелми. Конфиденциальность саклана. Саба муниципаль районының статистика бүлегендә бөтен Рәсәй халык исәбен алуга әзерлек эшләрен 1 ел элек башлап җибәргәннәр. Тиешле документ эшләре, хуҗалыкларны номерацияләү, сан алучыларны туплау, бу эшкә тарту, кирәкле әсбапларны кайтару, район, авыл урамнарының схематик планнары барысы да әзерлек сызыгында. Без шулай итеп переписчикларга һәрбер сельсоветтардан бүлеп, һәрбер участоклар бүлеп бирдек. Безнең лесхоз 2 өлешкә бүленә. Анда һәрберенә карталарында схематический планнар безгә бирделәр. Шу планда бүленгән була 2 өлешкә лесхоз безнең мәсәлән. Анда һәрбер өйләре күренгән була. Алиса Сабирова халык сан алу мәсьәләләре буенча райондагы вәкаләтле вәкил. Компания вакытында аңа бар мәгълүматны туплап эшкәртү кебек җаваплылык йөкләнә. Мондый эшкә ул әзер. Мин 2016 елда авыл хуҗалыгы сан алышында катнаштым. Анда инструктор булдым. Мин һәрбер сан алган алучылардан мәгълүматларны шушында алып кайтып бирә идем, алардан җыеп ала идем. Аннары без аны шул Казанга тапшыра идек һәрберсен. Миңа ул вакытта бик ошап китте монда эшләүгә, монда коллективта бик ошады. Шуңа күрә 2020 елда халык саны алу барлыгы эшли башлагач, мин монда эшкә килдем янәдән. Район статистика бүлегендә 3 хезмәткәр эшли. Алар иңнәренә зур саннарны исәпләү кебек олуг вазифаны алып, аның бар җаваплыгын тоеп башкара. Статистика хезмәткәрләре тырышлыгы нәтиҗәсендә гражданнар тулы мәгълүмат белән таныша ала. Статистика хезмәткәрләре көнен булай сыйфатларга булыр иде: хезмәт итү, намуслы булу, һөнәри осталык. Бөтен оешмалардан сан алу белән шөгыльләнәбез. Барлык районда булган эшләнгән эшләр бөтен үстәгән безнең күләмнәрен без җыябыз, бездә күрсәтелә. Без инде күбрәк оешмалар белән эшлибез. Оешмаларның экономик показательләрен, җитештерелгән товар күләмнәрен һәм дә шулай ук инде социаль якларны да күзәтеп барабыз. Туучылар санын, үлүчеләр санын дип әйтергә кирәк. Безнең җыелган саннар Шәһәр Казанда һәм инде районның социаль-экономик күрсәткече булып тора. Һәм шуның нигезендә инде безнең бөтен районның эшчәнлеген, халыкның финанс-икътисади хәлләрендәге билгеләү өчен кулланыла. Статистика бүлеге быелның август айында старт алачак авыл хуҗалыгы санын алуга да әзер. Аның соңгысы 2016 елда үткән булган. Бу эшкә алар өстәмә 18 кеше җәлеп итәчәкләр. Һәм бу безнең үтәчәк авылларда. Сабада үтмәячәк. 16да Сабада дагы кайбер өлешендә үткән, 16 быел үтмәячәк. Монда инде безнең хезмәткәрләр шулай кешегә кереп, аның мәсәлән бакча җире күпме, нәрсә үстерә алганда, мәсәлән түтәллекләре күпме, агачлыклары күпме, бәрәңге күпме сутыйда үсә, һәм инде маллар саны. Булар бөтенсендәген исәпкә алыначак. Бөтен Рәсәй халык санын алуда район буенча 56 сан алучы катнаша. Аларның 16-сы Сабаның үзендә эшләячәк. Бу чараның моңарчы булганнарыннан яңалыгы Госуслуги РФ интернет порталы аша кереп тә халык санын алу буенча мәгълүматлар тапшырып булачак. Шулай ук район күләмендә 9 урында стационар пунктлар эшләячәк. МФЦга, авыл советына, статистика бүлегенең үзенә килеп тә анкета сорауларына җавап бирү мөмкинлеге тудырыла. Һәр кешегә безнең хезмәткәрләр барып җитәчәк.
Мында инде безнең кешедән 2 төрле анкета алып барылган. Берсе инде шәхсән үзе буенча, икенчесе аның туру йорты буенча. Кешегә килгәндә аның без сораячакбыз яшен, гаилә хәлен, нинди телләр куллана, нинди телен туган тел дип исәпли, милләте буенча һәм инде керем алу усуллары буенча сораулар булачак. Һәм инде бездә икенче анкета каралган йорт хәле буенча, монда инде безнең йортның төзелгән елы, майданы, тормыш итү шартлары, әйтик инде су кергәнме, чыкканмы, ут кергәнме, җылылыгы бармы, шулар булачак. Бүген 25 июнь көнне статистика бүлеге хезмәткәрләре һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтә. Сезне котлыйбыз, районның социаль-икътисади үсешенә керткән өлешегезне югары бәялибез. Безнең статистика хезмәткәрләрен, шушы өлкәдә эшләүчеләрне һәм дә инде безнең лаеклы ялдагы ветераннарыбызны барыгызны да шушы бәйрәм белән котлыйсы килә. Алга таба да сезгә бөтенегезгә саулык, сәламәтлек телисе килә. Һәм дә инде шушы безнең бөтен алга таба булачак халык саны алуда, авыл хуҗалыгы санын алуда барлык райондашларга актив катнашырга һәм дә инде матур гына үткәреп калырбыз дип ышанып калам. Бу атнада саф сулы ямлы Саба экологик маршруты башланып китте. Саба районы мәдәният бүлеге, Саба үзәкләштерелгән китапханәләр системасы үткәрә торган проектның максаты районыбыз җирлеге аша узучы елгаларның, чишмәләрнең тарихын, татар халкының гореф-гадәтләрен искә төшерү. Явлаштау авылы җирлегеннән әзерләнгән репортажга күз салабыз. Сулыклар, елгалар, күлләр, чишмәләр безнең бик зур байлыгыбыз. Авылларыбызның елга буйларында булуы да күпне сөйли. Гомумән, яшәешне судан башка күз алдына да китереп булмый. Саф сулы ямлы Саба проекты Явлаштау авыл җирлегендә башланып китте. Китапханәчеләребез Кеше Миша елгасының башлану урынына юл тоттылар. Мишабаш авылында юлчыларга Надия Абыстай Гапиятова да кушылды. Кеше Миша елгасының башлану урыны нәни генә елгашык икән. Таллар ышыгында кеше күзеннән яшеренеп кенә Миша елгасы башлангыч ала. Явлаштау мәдәният йорты җитәкчесе Гәүхәрия Әхмәтҗанова, китапханәче Тәгъзимә Галиева елга турында сөйләделәр. Мишабаш авылы абыстайы Надия Пагапиятова таң суы алу йоласын да күрсәтеп үтте. Аллаһның рәхмәте безгә, шулай бит. Аллаһның нигъмәте, Аллаһның ризыгы дип әйтик. Су һәм башкаларда шулай ук су биректә аерым урын алып тора дип әйтик инде, Аллаһка шөкер. Субханалла, шушы очрашуда, шушы җәмәгатьтә, шушы кешеләр арасында булырга насыйп булды киренгән. Шушы эшнең хәерле булсын дип телисе килә. Шушы гамәлнең булуына сөенеп, әлхәмдүлилләһи шөкер, хәерлесе булсын дип телисе килә инде. Суга килгәндән безгә Аллаһтан нигъмәте дидек, һәм дәген безгә Мулк сүрәсенең ахыргы аятларында Аллаһ Тәгалә без шушы җир йөзенә килгән адәм балаларына дип әйтик инде, мөнәҗәгать итә. Әгәр дәгәндә җир өстендәге суларны җир астына җибәрсәм, сезне кем сулы итәр, кем сезне коткарыр шушы сусызлыктан дип сорау бирә. Аллаһумма раббана раббил галәмин дип аңа дуга кылып куябыз иншалла. Аллаһ Тәгалә без синнән башка бер кеше дә безгә шушыларны бирә алмый, кайтара алмый дип. Безгә Аллаһ Тәгалә шушы су нигъмәтләрен насыйп иткән икән, без аның кадерен белергә тиеш, әманәт ул безгә, без аны сакларга тиеш. Таң су алу юласы бу гореф-гадәт булып бара инде. Элек-электән әбиләребез, бабайларыбыз шушылай таң су алып шифа алганнар. Әлхәмдүлилләһи шөкер, аңа Коръән аятләре, сүрәләре укып, эшкерү дип аталган бит, шулай бит, эшкереп шуны кулланганнар. Һәм дә инде шуннан шифа тапканнар. Аның үзенең таң дугасы дигән дугасы да бар. Хәсән һәм Хөсәйн дугасы дип атала торган дуга. Әлхәмдүлилләһи шөкер, ул китапларда чыккалаган инде. Аны табарга насыйп булды. Үзебездә өйрәнүче башлангыч кына бит, шулай бит. Белергә насыйп булса иде. Татарстан Республикасы экология һәм табигать ресурслары министрлыгының өлкән белгече Ришат Билалов елгалар, чишмәләр һәм аларны саклау турында сөйләде. Миша елгасы башланган урында су экспертиза өчен алынды. Проектның икенче өлеше Явлаштау авылында урнашкан Сәхрәт бакчасында дәвам итте.
Бериде кунакларны Явлаштау авыл җирлегендәге шишмәләр белән таныштырдылар. Явлаштау авылының үзешчән шагыйрәсе Әлфин Руафина иҗаты, андагы туган як мотивлары турында сөйләшү булды. Явлаштау авылында бик кишлек Канәфер фольклор коллективы эшли. Авыл үзешчәннәре Миша буенда дигән фольклор күренештә күрсәтте. Өлкәннәр өчен авылдагы һәр нәрсә җанга якын, кадерле. Бар нәрсәбез булса да, үткәннәр сагындыра диялар. Елгаларның сайыгуы, шишмәләрнең онытылуы да борчый аларны. Яшь вакытта самый көчле вакыты безнең яшь вакытыбызның шушында бөтен уен шушында буладыр. Бу ниндидер бакча дип атала. Әйе, хәсрәт бакчасы дип әйтәләр инде аны кеше. Сахра бакчасы дип әйтәләр инде. Менә кайсы дөресрәк буладыр инде. Бөтен авыл яшьләре шушында булыр инде. Ул сабан төйкенне монда басып торырга урын булмыйдыр инде. Шул хәтле гармунчылар да күбие ул вакытта. Ул назаларның кирәген бирәдер инде. Ул егетләргә төрттер җырлаулар инде. Кызларга матуррак җыр җырлыйсың инде, җегетләргә төрттөрбрәк җырлыйсың инде. Гайып итмиләр инде җегетләр дә бик уенга катнашалар инде, җегетләр дә бик шунда бик күңелле буладыр инде. Менә безнең яшьлегебез шушында инде, менә яшьлегебез. Бу проект бик кирәкле проект, чөнки хәзер табигатьне саклау, аның чисталыгын булдыру, табигать бит ул безнең киләчәк буыннарыбызга тапшырылырга тиеш. Шушы чиста экологик якта чиста табигатьтә генә кеше сау сәламәт булып матур иттереп яши ала. Шуңа күрә бу проектны мин кирәкле дип саныйм. Явлаштау халкы проектта катнашучылар өчен милли уеннар, шифалы үләннәрдән әзерләнгән чәй дә тәкъдим итте. Очрашу ахырында экологик эстафета Шикше авыл җирлегенә тапшырылды. Узган ел районда тарихка, авыл кешеләренә, аларның матур эшләренә багышланган Ямды Саба проекты үткән иде. Ә быел экологик маршрут табигатьне, туган җирне сөючеләрне берләштерәчәк. Узган ел безнең Сабада гөрләп бик мәгънәле проект, Ямды Саба проекты эшләде. Ул нәкъ безнең үзебезнең туган җиребезнең тарихын, андагы исемнәрнең килеп чыгышын һәм шушы авылда яшәүче кешеләрнең тормышын балаларга таныту, яшьләргә аңлату максатыннан оештырылган иде. Без Сабаның һәрбер урамында, авылында урамнар буйлап уздык. Һәм инде менә шушы тарихны башкаларга җиткердек. Бөек Ватан сугышы ветераннары, хезмәт ветераннары, тыл ветераннары турында сөйләдек. Һәм ул гаҗәеп матур проект читтән кунакка кайтучыларда да, үзебезнең районыбызда яшәүчеләр күңелендә дә бик матур тәэсирләр калдырды. Безнең инде максатыбыз быел шушы проектны тагын да тирәнәйтү. Һәм бүген без аның инде өр-яңа баскычына старт бирдек дип тә әйтергә була. Без аны башладык чишмәләргә, елгаларга. Һәм менә бу проект инде безнең хәзер шушында 3 төрле өлештән дәвам итәчәк. Беренчесе без аның максатыбыз Саба чишмәләрен барлау. Гомумән елгаларны, Миша елгасы бит инде ул бездән башлана, ул Татарстандагы иң матур елгаларның берсе. Һәм менә шушы бездән башланган сулыкларны, чишмәләрне без киләчәк буыннарга ничек тапшырабыз? Аны саклап тапшыра алабызмы? Кешеләрнең игътибарын менә нәкъ шушы максатка юнәлтәсебез килде шушы сорауга. Чөнки безнең бабаларыбыз гаҗәеп матур урыннарга авыл салганнар. Анда чишмәләр ачканнар. Аларны саклап киләчәк буыннарга җиткергәннәр. Мөхәммәд Мәхтиев әйткәнчә, чишмә бит ул матди байлык кына түгел, рухи байлык. Безнең максатыбыз да менә бүгенге көн чишмәләр дә кешеләрнең килү урыны булсын иде. Су эчәргә генә түгел, ә менә шушындый матур бәйрәмнәр уздыру өчен дә хезмәт итсеннәр иде алар. Яшьләрне дә кавыштырсыннар, очраштырсыннар иде. Өлкән буында менә шулай яшьлеген искә алып, матур хатирәләрне уртаклашсын иде. Ә икенчесе инде шушы чишмә суын эчеп үскән якташ язучыларыбыз бик күп безнең. Бүгенге көндә шушы авылны иҗат итеп, авылда яшәп иҗат иткән һәм шушы авылның, чишмәнең матурлыгын дөньяга таныткан кешеләрне яшьләргә, балаларга ишеттерәсебез килә. Саф сулы Ямды Саба проекты әле башланып кына китте. Чишмәләр, инешләргә кушылып, мул сулы елгалар барлыкка килгән кебек, алдагы көннәрдә проектка кушылучыларның саны тагын да арту күздә тотыла. Ә инде быелгы җәй безгә суның дөньядагы иң зур байлык икәнен аңларга, су кадерен белергә ярдәм итте. Бу атна шундый яңалыклар белән үтеп бара. Вакыйгаларның нинди борылыш алуын безнең киләсе атна информацион программасында карый алырсыз. Хәзер рекламага бүленеп алабыз, аннары җырлы бүләк студиясендә очрашырбыз. Безнең каналда калыгыз.